Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә зур уңышлар теләп хат яза Туктар авылында яшәүче Гимадиевлар гаиләсе. Хат язу безнең сәбәбе 9 ноябрь көнне әниебез Гимадиева Гатифә Кыддус кызының олы бәйрәме 60 яшьлек юбилее. Аңа үзебезнең йөрәктән чыккан котлау сүзләребезне җиткерәсебез килә. Кадерле әниебез, моннан 60 ел элек син тугансың. Син дөньяга килеп беренче аваз салгач, сандугачлар сайрап җибәргән, парсыз кышлар парланган, болытлар таралган һәм күк йөзе зәп-зәңгәр төскә кергән. Кояш исә җир йөзендә иң изге, иң гүзәл затларның берсе булачак ана туу шатлыгыннан җир тирәли елмаеп әйләнгән. Дөньяга туган һәр изге кеше табигатьне яшәртә, матурландыра, тулыландыра. Ә син, әнкәебез, иң изгеләрнең, иң бөекләрнең, иң сөйкемлеләрнең берсе булып үскәнсең. Җиткән кыз булгач, иң сабыр, иң батыр, иң кеше күңелле, ихтирамлы булган бер егетне, безнең әтиебез Нури Әхмәтне үзеңә яр иткәнсең. Һәм менә шундый матур парлардан без дөньяга килгәнбез. Алма агачыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Бүгенге көндә без тормышта үз урыныбызны табып, шушы зур табынга бергә җыелганбыз икән, бу әлбәттә сезнең уңышыгыз. Сездән башка без бу дөньяга килә алмаган булыр идек. Гомумән, ул чагында без бөтенләй булмас идек. Дөньяга килгәнең өчен, үскәнең өчен, аннан соң безнең сөекле әтиебезне үзеңә яр иткәнең өчен, безне бар иткәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Инде без үссәк тә туган өебез һаман үзенә тарта, чөнки анда сез бар. Без бу өйгә тормышның авыр мәшәкатьләреннән беразга гына булса да арыныр өчен, ял итәр өчен, вакытлыча гына булса да бала чагыбызга кире әйләнеп кайтыр өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып озатасыз. Тагын китәләр дип боекмагыз. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәрвакыт сезнең яныгызда. Нинди генә эшкә алынсак та, без аны үзебезне генә түгел, сезне дә ким-хур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз. Чөнки моңа безне үзегез өйрәттегез. Кеше арасында ким-хур итмичә, яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәдегез, гадел булырга өйрәттегез. Без моның өчен әнкәй, әткәй сезгә бурычлы. Бу изгелекне яхшы гамәлләребез, игътибар һәм ярдәмебез белән сезгә кире кайтарырга бурычлыбыз. Рәхмәт, әнкәй, тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тыеп типсен йөрәгең. Авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез сиңа гомергә. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, әнкәй, синнән дә нур бөркелә. Без телебез сиңа кояш гомере, кояш кебек син дә бер генә. 1978 елда әтиебез белән уртак гаилә корып, төп нигездә калып, кайната, кайнанаңа хөрмәт күрсәтеп яшәгәнсең. Шул йортта 2 кыз, бер ул үстереп, әти белән бергә матур үрнәк гаилә булып яшәдегез. Бүгенге көндә дә 100 яшын тутыручы әбиебез Ыркыяны әти белән бергә яшь бала кебек карыйсыз, тәрбиялисез. Аның урыны һәрвакыт өебезнең түрендә. Шушы гамәлләрең белән син үзеңнең олы җанлы, сабыр, игелекле, михырбан, шәфкатьле килен булуыңны да исбатлыйсың. Алланың рәхмәтләре яусын сиңа. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез. Сиңа корыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, гаилә иминлеге, тән сихәте, иман байлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Без балаларыңның кадер хөрмәтен тоеп, оныклар куанышы күреп, әтиебез белән тигез гомер итәргә язсын Ходай. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озын-озак яшә. Нигә генә тиңли икән сине, син бит әни тормыш бизәге, йөрәк түрләреңнән өзелеп төшкән бәгыреңнең бездер үзәге. Кояш дисәк, кояштан да кайнар, ай дисәк син, айдан яктырак. Бу дөньяның тиңсез байлыгы син, юктыр берни синнән затлырак.
Біраз сырлар кунган нурлы йөзең, шахитедер үткән елларның. Учларыңда синең язылгандыр язмышлары безнең юлларның. Син бит әни тиңсез йолдызга, йолдызлар бит бер мәл атыла. Син атылмас якты нурыбыз, мәңге сүнмә, мәңге янгына. Кадерле әниебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларыңда, тормыш юлларың иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның шәфкатьлеген, мәрхәмәтлеген, игътибарын һәм ихтирамын тиеп, әтиебез белән хәерле, тыныч тормышта гомер ит. Алдагы көннәреңдә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән әтиебез Нурия Әхмәт, улың Айнур, кызларың Гөлшат, Айгел, киленең Ләлә, кияүләрең Илнур, Айнур, оныкларың Лилия, Илмир, Адель, Илиза, Дилә һәм Данир бу теләкләргә әбиебез Оркия, туганнарыбыз һәм кода-кодагыйларда кушыла диелгән. Әлбәттә, без дә сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Gözleri jite biyet mung sulanma, ümit üzme gelir yazılarda. Gözlerinde güller yeşerirlik, hepsinin жылы nazlarda. Gözlerinde güller yeşerirlik, жылы назlarda. Aydan miken, elle quyoshdan mı? Gözlerine düşken yaktılar. Balam deyip suyup bir qarasam, bütün dünya gide yoktırıp. Balam deyip suyup bir qarasam, bütün dünya gide yoktırıp. Yıraklarda senden yaşasam da, yüreğimde her gün seni benim. Bu jırımını sana bağışladım. Merhametli gaziz seniyim. Bu jırımını sana bağışladım. Merhametli gaziz seniyim. Merhametli gaziz seniyim. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә зур уңышлар теләп, Кече Шыңгар авылыннан Минхаҗевлар гаиләсе хат яза. Саба дулкыннары аша 10 ноябрь көнне үзенең 70 яшен тутырган газиз әниебез Минхаҗева Әлфия Ибрай кызын ихлас күңелдән юбилее белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә,
Әтиебез фаилгә, балаларыңа таяныш, оныкларыңа юаныш, йортыбызга олы йозак булып тигезлектә, кайга хәсрәт күрми, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтләрен тоеп, мул тормышта яшәргә язсын Ходай. Син бит әни тормышыбызның тиңсез бизәге, йөрәк түрләреңнән өзелеп төшкән бәгыреңнең бездер үзәген. Кояш дисәк, кояштан да кайнар, айыбыз дисәк, айдан яктырак, юктыр синнән затлырак. Бераз сырлар кунган нурлы йөзең шаһитедер үткән елларның. Учларыңда синең язылгандыр язмышлары безнең юлларның. Син әниебез тиңсез, тиңсез йолдызга, йолдызлар бит бер мәл атыла, син атылмас якты нурыбыз, мәңге сүнмә, мәңге янгына. Бу сагадан игә атлаганда рәхмәт укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез, изге заттай итеп күрәбез. Чәчләреңә әни шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Узак яша кадерлебез, авыр миша, син дөньяда безгә бер генә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәрбер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын синең тормышта. Саф теләкләр ургый күңелдә, сине котлап туган көнеңдә, шатлык булсын һәр чак юлдашың, сүнми янсын бәхет кояшың. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә, безгә терәк, канат булып, армый атла гомер үренә. Иң изге теләкләр теләп, улың Данил, киленең Алинә, кызың Зилә, киявең Ирек, оныкларың Данияр, Бәхтияр, Иркәм, Зәлия һәм Зәмирә дип нокта куела. Без дә әлеге теләкләргә чын күңелдән кушылабыз һәм сезне тәбрик итәбез. Ныклы саулык, озын гомер сезгә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген капмасын. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа әнкәй әйтеп дуалар кылам. Әти белән тигез гомер, яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә язсын Ходай. Әти әнигел көчлесез, булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачак, көтсәгез иде һәр чак. Әти әнигел көчлесез, булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачак, көтсәгез иде һәр чак. Безне шулай кылачак, көтсәгез иде һәр чак.
Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесе бүгенге көнгә булган тапшыруларын тамамлый. Игез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Саулык, бәхетле тормыш, кичләрегезнең күңелле үтүен телибез.